Балаларга күз тимәсен өчен укыла торган дуга. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Her şeytandan, zararlı әйберләрдән, күз тидерә торган һәм начар күзләрдән Аллаһы Тәгаләнең камил сүзләренә сыйынам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сезне Сабыйлар остаханасында күрүебезгә бик шатбыз. Бүген бездә кунакта Асия, София, Абделгазим, Алсу һәм Кәрим һәм мин Руфина остаз булам. Бүген без сезнең белән менә шушындый матур шәмдәл ясаячакбыз. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям әйткән, ураза тотучы кешенең ике шатлыгы бар. Беренчесе авыз ачканда, икенчесе Раббысы каршысына килгәч. Менә безнең авыз ачкан вакытларыбыз тагын да ямлырак, нурлырак булсын өчен, өстәлләребез тагын да матуррак булсын өчен, менә шушындый шәмдәлне ясыйк әйдә. Ясыйбызмы? Аны ясар өчен безгә кирәк булачак гади банка, ике ягыда ябыша торган скотч, шәм, клей, пва клее, һәм туз, һәм кипкән чәчәкләр һәм яфраклар. Менә бу банкага башта скотчны ябыштырабыз. Мин сезгә инде аны ябыштырып бирдем. Аннан соң өскә катын куптарырсыз. Башта без былай әйтәбез сезнең белән. Алыгыз әле, Алсу бирәле Габделгазимга, монсы Алсуга. Хәзер без менә бу банканың өскә ягын клейга батырабыз. Менә бу сезгә икегезгә чиратлап, әйдәле Асия син беренче. Батырабыз менә шулай. Әйе, батырабыз. Батырып алдык. Күрәсең, анда клей калды. Хәзер тузга батырабыз. Әйдә тот, менә моны тот. Тузга батыр. Хәзер бастырып куй, ул үзе кипсен. Хәзер София эшли. Сез дә шуны эшлисез. Скотчны үскә катын куптарабыз. Кем куптарды, алабыз матур чәчәкләрне һәм яфракларны һәм ябыштырабыз. Бу үләннәр бик уалучан. Шуңа күрә сак кына тотыгыз, яме? Рамазан айында Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең дуслары, сахабалар дип әйтәбез, ярышканнар. Ничек итеп ярышырга мөмкин? Йөгереп ярышканнармы алар? Юк. Менә сез ярышасызмы? Кем футболга йөри безнең? Син Кәрим футболга йөрисеңме? Ярышасыңмы син анда? Кем беренче күбрәк гол кертә дип? Ихсан да йөри. Алар йөгерүдә дә, сикерүдә дә түгел, яхшы эшләр эшләүдә ярышканнар. Менә без нинди яхшы эшләр эшләп ярыша алабыз? Кем чемпион була яхшы эшләр эшләү буенча? Намаз укып тагын. Коръан укып. Син Коръан укый беләсеңме? Намаз укыга. Машалла. Тагын нинди яхшы эшләр эшләп буласың? Зикр итеп, ничек итеп зикр итеп? Субханаллах. Ураза тотсаң бик саваплы була, Кайчан азан әйтергә, асарга кирәк финикларны. Азан әйткәч, авыз ачылар дөрес әйтәсең. Бисмилла әйтүдә әйтсәң дә савап була. Ризыкларны, файдалы ашамлыкларны Аллах Раббым бирүче, Аллах Раббым бирүче. Ишетмисезме? Әл-Халиқ Ясасы, Әл-Сәмиғ ишетүче, Әл-Күрүче, Әс-Сәмиғ ишетүче, Әл-Басир күрүче, Әр-Раззақ ризык бирүче. Аллаһка шөкер итикче бергәләп. Аллаһка шөкер итикче бергәләп. Бисмилла, бисмилла әйтегәле без бергә. Аллаһ безне ярата, фәрештә савап язып. Бисмилла әйтә кошларда, бисмилла әйтә дусларда. Аллаһ безне үстерә.
Bismillah aytkash kunda. Mashallah. Ko'p jurlar bilasizmi? Bek güzel ishlar kelib chiqdi. Siz bu shamlarni sahar o'shaganda da, og'iz ochganda da qobizsiz-mi? Üsteligiz bek motor bo'lacak. Mine qobizdik butun shamlarni da. Do'stlarim aytingizlar, o'zingizga o'tni qobizirga yaraymi? Yo'q, yaramay. Anilar, atilar qobizib bersinlar-mi? O't bilan o'ynarga yaramay. Mine biz og'iz ochganda da, sahar o'shaganda da qorong'i bo'la. Agarda biz bütün o'tlarni sundirib, shunday shamlar qobizsak, bigirakda qo'noqlar kelgan vaqtda ustal bek motor bo'lacak, mana bular ayttirib, eymi? Bir nishani yasasag'izda bo'lar edi. Hurmatli bolalar, bu motor shamdallarni yasao usulini tag'in bir qabatlab o'tdik. Ani yasao uchun bizga kerak bo'lacak kichkina banka, tuz, PVA kleyi, sham, ikki yog'i yopishib turgan skoch, ham motor kepgan sheshaklar, yaproqlar kerak bo'lacak. Eng ilk bankaning rezbasi ko'rinmasin uchun biz ani motorlaymiz. Aning uchun bankani kleyga botiramiz. So'ngan tuzga botiramiz. Mana shulay. Bizga bu sheshaklarni yopishtirishga kerak. Ani yopishtirish uchun biz ikki yog'i yopishib turgan skoch qo'llanamiz. Bankaning shitlarini skochni yopishtirib chiqamiz. Iski qotin olam. Ham sheshaklarni yopishtira boshlayman. To'yib yaproqlari, butoqlari yopishtirgan mumkin, ul bek motor turacak. Barliq yog'ni sheshaklar, yaproqlar yopishtirib chiqam. Qorong'ida bu shamni qobizgan vaqtda shu sheshaklar, yaproqlar ko'laga berishak bek motor bo'lacak. Shamdali biz azir, ishini sham qo'yarga da mumkin. Mana sen aytganga ko'ra qiziq bo'ldi endi bugun dars. Bolalar, bunday shamdallarni sizda uyda yasab qarag'iz. Bir da qatlovli tugul. Darsni tamomlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi